Барыгызга да имин көннәр теләп, мөхтәрәм тамашачылар, тапшыруны башлыйбыз. Беренче сәламны иске кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең кабатланмас 60 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Каримова Рәшидә Идрисовна каршылый. Аны әлеге гүзәл юбилее белән яраткан бала оныклары, кызы Галия, кияве Шамил, оныклары Лиана, Алина һәм Элина, кызы Лилия, кияве Ринат, оныгы Амир, улы Марат, килене Сирина, оныклары Эмилия һәм Эмиль котлыйлар. Нәк 60 ел элек Усть-Кулатка авылында 6нчы бала булып безнең әниебез дөньяга туган. 21 яшендә әниебез яраткан парын әтиебезне табып кияүгә чыга. Әткәебез Каримов Ришат Закирович белән икесенең арасында мәхәббәт җимешләре булып, без 3 балалары дөньяга туабыз. Тик кызганычка каршы 15 ел элек яраткан әткәебез бу дөнья белән хушлашты. Әниебез пар канатын югалтуны бик авыр кичерде. Ләкин аңа сынмас өчен янәшәсендә шатлык булып, без бала оныклары тордык. Инде хәзер өчебез дә үз гаиләләребез белән яшибез. Ләкин күпме генә зурлар булсак та, әниебезгә без һаман бала булып калабыз. Әнкәебез гомере буе хезмәттә булды. Соңгы 14 елын ул район мәдәният сарае алдында контролер булып эшләп килә. Газизыбыз, без сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Чын күңелдән безне үстереп, кеше ясаганың өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Сине без генә түгел, кияүләрең дә, киленең дә нык ярата. Үз әниләре сыман хөрмәт итәләр. Инде оныкларга килгәндә, олар әбиләренең күзләреннән агылып торган назга төренеп яшиләр. Мең яшә әниебез, безгә бәхет өләш. Бүген бездә нинди бәйрәм? Әнинең 60 яше. Ул бөтенебез өчен дә иң кадерле кеше. Усть-Кулаткада туган ул, Кулаткада гомер итә. Шатлыгы да, кайгысы да, барсы да монда үтә. Балачак, яшьлек еллары, гаилә корган чаклары, тормыш полосаларының каралары, аклары, 2 кызы, 1 улына гомер биргән мизгелләр. Истән чыкмый, күңеленең кыллары бик сизгерләр. Әткәебезне яратып, парлап яшәгән көннәр, ләкин гел син теләгәнчә узмылар шул гомерләр. Балалары балик булу яшьләренә җиткәндә, бәхетле һәм матур итеп тормыш юлын үткәндә, атлаганда бергәләшеп, гомерләрнең көзенә тыл хатын дигән сүзләрдән үзәкләре өзелә. Буй җиткән балаларына әти дә була үзе, сыйпап кына торып булмый, туры һәм гадел сүзе. Сыңар канат белән очу кошларга да бик кыен. Тел-теш тимәслек үткәрә 3 баласының туен. Әниебез һәм оныклар, без барыбыз да бергә, тырышабыз бар нәрсәнең уңай ягын күрергә. Авырлык та, җиңеллек тә юкка гына бирелми. Көчле кеше сынаулардан көчсезләнми, сүрелми. Менә бүген барыбыз да әнине тәбрик итә. Ана өчен әз генә игътибар да бик җитә. Балалар дус тату булса, ул шуңа бик канәгать. Яныбызда ул булганда үзебезгә дә рәхәт. 6 дистә тутырса да, әни һаман да эштә. Канына сеңгәндер ахры, тик тора белми һич тә. Хезмәт ул сәламәтлек, авырсаң булмый эшләп. Ялкау кешене дә инде булмый эшләтеп көчләп. Кызларың, кияү, киленең, һәммәбез без килешеп яшибез. Борчуларыбыз да уртак, күмәк безнең эшебез. Бөтенесе өчен әни, рәхмәтләрнең олысы. Син бит безнең кояшыбыз, син гаиләнең җылысы. Кояш нуры сиңа бары җиңеллек кенә бирсен. Барыбыз да сәламәт була күрсен. Кадерле Рәшидә Идрисовна, балаларыгызның теләкләренә кушылып, без дә сезне ихластан котлыйбыз һәм аларның музыкаль бүләгендә тыңларга чакырып калабыз.
күнің белән әнекәйем, еллар суда якса да, мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган күнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим бәхет шатлык. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, сине булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнгән сиңа рәхмәт. Туган күнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим бәхет шатлык. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, сине булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнгән сиңа рәхмәт. Туган күнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре. Синең сылу йөзең күк, дөньяны ямгә күмеп, шешкә аткан бәхет гөлләре. Туган күнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим бәхет шатлык. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, сине булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнгән сиңа рәхмәт. Туган күнең белән котлыйм әнием сине, саулык телим бәхет шатлык. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, сине булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнгән сиңа рәхмәт. Шикләп үтсен кайгы хәсрәт, сине булганда яшәү рәхәт, мәңге яшәнгән сиңа рәхмәт. Мәңге яшәнгән сиңа рәхмәт. Чираттагы котлау хаты кабат Рәшидә Идрисовна Каримова хөрмәтенә язылган. 60 яшьлек күркәм юбилее белән аны якын дусты, хезмәттәше Ирина Анатольевна Сабирджанова, кызы Светлана, кияве Артур, балалары Динара һәм Ясин, улы Владислав, килене Ләйсән, балалары Дарина ихластан котлыйлар. Рәшидә минем дустым гына түгел, ул бездән еракта яшәмәгән күршем дә, өстәвенә хезмәттәшем дә әле. Без аның белән гел бергә, бөтен бәйрәмнәрне дә бергә үткәрәбез. Рәшидә ул бик сабыр, бик тырыш, бик уңган хатын. Мин анарга гел сыкланып карыйм. Балаларым да аны ачык күңеле өчен нык яраталар. Үз туганыбыз шикелле кабул итәләр. Кадерле дустым, сине юбилеең белән котлап, махсус шигъри юллар бүләккә җиткерәсем килә. Бүген иң якын дустымның туган көненә килдем. Ул минем күршем дә әле, бер зурлап котлыйм дидем. Юбилее килеп җиткән, бары тик 60 әле. Ләкин һәр вакыт үзенә әйтәсе бик яшь әле. Якыныңны хөрмәтләргә сәбәп тә кирәк түгел. Иң мөһиме теләк булсын, тик ихлас булсын күңел. Усиядан безнең якка килгәнеңә күп еллар. Шуннан бирле дус яшибез, гел бергә безнең юллар. Гомереңдә шатлыкны да, хәсрәтне дә син күрдең. Тормыш иптәшең Ришатны җир куенына иңдердең. Улың белән 2 кызың булды таянычларың. Инде күрергә язмасын шуннан аянычларын. Оныкларың барысы да шифалы дарыларың. Аларны күрсәң, онтыла бар булган арыларың. Күрше хакы, Тәңре хакы. Сезнең белән күңелле, җырлап, биеп, уйнап, көлеп уздырабыз гомерне. Эшләп аргач, ял да кирәк, аны без яратабыз. Борчуларны, сагышларны без шулай таратабыз. Шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп, киңәшләшеп, ярдәмләшеп, яшибез без гөрләшеп. Олы жанлы дустым минем, син бит минем сердәшем, авыр чакта көч бирүче иң төпле фикердәшем. Бүген синең туган көнең, котлы булсын бәйрәмең.
кабулчы чын күңелдән шушы шигырь бәйләмен. Гел безнеңчә түгел тормыш, була төрле чаклары. Кара көннәреңдә була, бик күп була аклары. Балаларың, оныкларың таянышың булсыннар. Картлык көнеңдә әни дип, әби дип торсыннар. Сәламәтлек телим сиңа, сезнең белән бик рәхәт. Шундый дустым булган өчен Худайыма зур рәхмәт. Кадерле Рәшидә Идрисовна, дустыгыз Ирина Анатольевна Соберджанова сезгә иң изге теләкләрен җыр аркылы да җиткерергә тырышыр. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Генә талпынма син, сайлый дуслыкны йөрәк, җаныңны бүлеп бирердәй, ихлас дус була сирәк. Сен алганда сынып кала, дус дигәннең бер ише, саклый алмый шәм дуслыкны. Ялкын sönmәскә, uşaqны сакла.